Nurlu Jawhar qadri Moңлы Jawharcha гына белер. Ул Мәскәү кызы. 3 яшьлек вакытында әтисе баянда уйнап утырганда кинәт кенә аңа кушылып җырлый башлады. Дөрес ноталарга ләгеп. Үзе җырлар яза, ләкин җырлар язар алдында бер атнага югалып тора, сөйләшми. Үз мәхәббәтен көтә, интернет танышуларына бөтенләй ышанмый. Әлбәттә инде, ул үзеннән соң кала торган җырлар турында уйлана. Әлеге уйлана торган Мәскәү кызы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Мәскәүдән килгән кунак, яшь башкаручы Динара Рәхимова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез. Динара, син үзең Мәскәү кызы. Әти-әниең Түбән Новгородтан кайчандыр Мәскәүгә күчеп килгән. Әтиең танылган баянчы, әниең хисапчы. Ләкин шулай булса да, гаиләгездә шундый күп музыка. Апаң Илнара Ганиева бүгенге көндә танылган башкаручы, син шундый безнең яраткан җырчыбыз. Баян, менә шушы музыка уен коралы кичкенәдән сиңа музыкага мәхәббәтне тәрбияләп килгән. Чөнки 3 яшьлек вакытта көтмәгәндә генә синең әтиең бер җыр башкарып утыра. Татар халык җыр ялышмасам. Һәм син 3 яшьлек кыз ноталарын дөрес эләктереп җырлап китәсең. Бу хәл ничек булды? Һаман да әтием янында яшәп үстем шулай. Шуңа күрә аның җырлавын ишетеп, минем йөрәгемә җыр башкаруы ул инде тормыш китабы кебек булып чыкты. Аның артыннан җырлап җибәрү минем өчен бик мөһимле булды вакытында. Үзем дә белеп алмадым шул ситуацияны, шуңа күрә минемчә тормыш белән язган дип уйлыйм шулай. Син әти кызы идеңме? Һаман да шулай. Һаман да шулай. Баянга хөрмәтең кайдан килде? Әтидән. Әтидән килде. Гаиләдән беренче шундый җавап бирергә булырга туры килә. Шуңа күрә әтием баянчы, ул безгә безнең балачак вакытыннан шулай дип әйтте. Баян ул сезгә инструмент түгел. Ул сезнең кечкенә генә апайыгыз шикелле булсын. Карале, гаилә әгъзасы килеп чыга бит инде бу сезнең. Әйе. Баян дигәннән бу баян бүгенге көндә дә бармы иде? Торам. Һаман. Исән сау гына. Безнең үдә торган. Моны теге чистартып, сыйпап тордыгыз инде сез, әйме? Һәр көнне шулай бездә куйган иде, безнең гаиләбездә. Мин аны чистартам, аны карап узам. Бөтенесе яхшы булсын. Син Динара актив перфекционист икән. Мондый кешеләр алар үзләренең эшеннән бер вакытта да канәгать түгел, һаман яхшыга, идеалга омтылалар. Бу сыйфат сиңа бүгенге көндә күбрәк ярдәм итәме? Әллә зыян саламы? Төрле яклардан ул инде төрле булып чыга. Кайсы урында ул булыша да үземә, кайсы урында артык килә дә, күбрәк булыша. Шуңа күрә һәр бер эшне мин урынына төшерәм. Чөнки синең белән эшләр алып барырга туры килә, Мәйдан телеканалы әлбәттә безнең Динара Рәхимова белән бик дус. Син эшлим дисең икән, син аны бераз соңрак булса да, ләкин һәр вакытта да эшләп җибәрәсең шул эшне. Яки минутында ул. Шундый җаваплы карыйсың, менә ул җаваплылык, ул шулай ук шушы актив перфекционистның нәтиҗәсе килеп чыга. Бәлки шулайдыр. Кешегә ул күбрәк күренә, мин үземне төрле яклардан күргәнем юк. Һәр кешегә якын, ачык күңел белән шулай ук үземне бөтен хаялларымны, бөтен тырышлыгымны һәр кешегә бирәм. Синең әтиең бит әле, ялышмасам, җырчы булуыгызга каршы булган 2-1 туган кызның. Шулай булса да, син апаң Илнара да әйтеп киттек җырлый, син дә җырлыйсың. Ничек үз дигәнегезгә шулай да ирештегез, Динара? Нәрсә ярдәм итте җырчы булып китәргә? Кызгануга каршы, минем әтием каршы булганда, үзе җырлап биргән бит. Аның янында һаман да туйларны уздырып, аларга шуның өчен мин рәхмәт әйтәсем килә. Шуңа күрә ул ничек әйтә, рус телендә навязывать дип үзебезгә тормады шул җырларны җырларга кирәк. Бөтен программаларны уздыруын
тырышып эшләргә кирәк әйтмәде. Әйтмәде. Күңелеңә якын булса, җырла дип әйтте. Күңелеңә якын булса, шул ук туйларны уздырырга кирәк. Бәлки сиңа ошамый, шулай бер белән шөгыльләнергә кирәкмидер. Без хәзер әйтәбез гел, әти дип, синең Газизәни хисапчы булып эшләгән дизайнер да, ялгышмасам, ул ничек сезнең менә җырчы юлыннан китүегезгә балаларның каршы булдымы әллә? Әйдә кызым дип кенә тордымы? Минем әнием ул иң мөһимле кеше. Һәр балага үз әнисе, ул бердән-бер кеше. Ул безне шул дөньяга китергән, безне таныштырган бу дөнья белән. Шуңа күрә әни ул үзе җыр белән шөгыльләнмәгән, бөтен әйберне яктан гына күреп торды, но каршы булмаган. Әти белән алар һаман да ниндер терәнү турында. Һаман да миңа әни сүзләре һаман да йөрәктә, син булдыра аласың дип. Ошысы бар. Иң якын кеше минем күңелемә әни, чөнки бөтен җавапларны бергәндә, бөтен сүзләрен мин ишетә алам. Үзгә кешеләрне мин шулай гына инде ничек әйтим, тыңлыйм, но әнине бердән-бер сүзен минем күңелемә якынрак бу. Мине нәрсә гаҗәпкә калдырды? Син гаилә коргач, шушы иҗатыңны гаилә өчен калдырырга әзерсең. Үзең дә шулай дип әйтәсең. Шулай да син сөйләячәк ир-ат ул нинди булырга тиеш һәм нинди сыйфатларны гаилә төзү өчен нигез иттереп алачаксың? Беренче сүзем инде шундый булыр иде. Һәр кыз бәхете ул гаилә. Мин җырны бик нык яратам. Минем сәхнәмне шулай ук яратам. Кыз бәхете ул гаиләдә. Минем ир-атымны мин үзем дә әлеге вакытта белмим. Бәлки ул кайдыр яшилер, бәлки яшәмидер, кем белә, бәлки тумагандыр, кемдер шулай да шартып әйтә. Ул беренче урында җырны яратырга тиеш. Һәр кеше кем җырны ярата, минем күңелемә якын була. Яратмаган җыр кеше белән яшәү бик авыр. Ул минем уйларымны ул шулай ук аңламас. Динар, без синең җырларыңны тыңлыйбыз. Аның бөтен өстендә дә шундый тирән хис, тойгы, шундый теге чын күңеленә җырлыйсың син аны. Менә шу җырларыңдагы, клипларыңдагы синең тотышың, үзеңнең халәтең, ул чын халәтме, әллә шулай да актерлык осталыгымы? Үз җырларымны мин үзем язам бит әле. Шуңа күрә бөтен минем тамашачыларыма мин актер дип була алмыйм. Иң шундый зур миссия минем шикелле, һәр артистныкы. Бөтен җырның шул мәгънәсен кешегә төшереп куярга. Бәлки син уйныйсың, кайчан син уйныйсың, халык бит аны сизә. Сизә, шулай. Кайчан бер кечкенә бала беренче рәттә утырганда шуңа сиңа елмаеп карый, синең күңелең ачылып тора, аның белән әйтерсең, сөйләшеп аласың шул вакытта, җырны җырлап. Бер елмаю үзеңә иң зур премия шикелле була. Бер нинди премия да кирәкми, кайчан шул бала сиңа елмаеп тора, әлдә алкышлар бере бала. Шуңа күрә актер урыныннан мин аны төзәлмим. Сине без беләбез, автор, башкаручы буларак Динары, чөнки тамашачы бик җылы кабул итте син язган серләремне җилләргә сөйлим дигән җырны. Аның клибын да ялгышмасам үзең төшердең, режиссер буларак та. Менә бу җырларыңны син бик кызык язасың икән. Мин әле ишеттем, бер атна кала син бөтенләй кеше белән аралашмый башлыйсың. Җайлап кына социаль челтәрләрдән китәсең тоташ. Һәм бары тик музыка уен коралың белән бергә генә калып, күзгә күз очрашып, икәүдән икәү генә калып рәхәтләнеп яза башлыйсың. Бу чынлап та шулаймы? Һәм бу излеклелек кайчан пәйда булды менә бу тәртип? Шуны яза башлый. Һәр җырны язганда, һәр җырның үз тормышы. Алар миңа балалар шикелле. Балалар бит төрле була, төрле характерлы, төрле итенмеш юллары шулай ук. Кемдер ачуланып тора, кемдер һаман да үзеңә яхшы ачык күңел белән итеп тора. Шулай ук серләрне җиләргә сөйлим. Ул минемчә иң беренче шундый якынрак бала. Безгә ачылмасын дип шулай инде уйлыйм. Аның белән мин хаяландым 2 ел. Шул җыр белән мин аны көтеп алдым. Көтеп алган җырым. Күңелеңдә 2 ел буе йөрде. 2 ел. Шул уйлар буенча шундый җырны төшерергә, ясарга булып җитәрме?
аны шул хыяламны йөрәгемне тотып, һәр көнне яшәп, кайчандыр онытылган вакытлар бар иде. Шул онытылган вакытында иң зур эмоциямны минем йөрәгемә алганда, шул җыр миңа килде. Һәр җыр ул бит безне үзе сайлый. Без җырны сайламыйбыз. Шуңа күрә инде ул мине сайлап алганга, мин анарга шулай ук рәхмәтле. Шул минем инде иң зур бәхетем булды. Синең тавышыңа күңелем ачыла, йөрәкнең җылысы сиңа гына яна. Синең тавышыңа килдем сиңа таба, сине генә көтеп мәхәббәтем минем серләренне җилләргә сөйли. Бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм, елмаюым һаман мин хәтри бәхетле юлларны бергә бәйли. Хәзер бит инде Динара төрле бит безнең эстрадада, жанрларда үзгәрде. Син үзеңне якын киләчәктә нинди итеп күрәсең бу шушы эстрадада? 5 елдан соң, мисал өчен безнең каршыда нинди Динара Рәхимова килеп басар, әйтә аласыңмы? Шул сорауга минем җавабым юк, чөнки һәр көнне мин уянып киләм дә аруга үзгә кеше. Үз тормышым миңа ул бер сер кебек. Минем шул инде җырымда серләрне җилләргә сөйлим. Шундый кызыгы килеп чыкты. Һәр җырны җырлаганда ул ничектер белмим, бәлки ул шундый фантазия шикелле булып чыга. Тормышка максимально ягыла. Син шул җырны җырлыйсың, икенче көнгә ул синең тормышка килеп җитә. Ошысы бар. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм, ничек, бәлки яхшы җырны яздырып, бәхетле булып, шулай ук икенче көнгә ул тормышка ашыр, шулай ук. Кем белә? Син үзең хыялый кешеме? Әйе, һаман. Нәрсә турында хыялланасың? Менә гаилә диде инде. Гаилә беренче урында. Беренче урын. Сәяхәт итәргә яратасыңмы? Ничек әйтим, минем зур хыялларым саулык үземә дә, һәр кешегә һәм минем иң якын туганнарыма, дусларыма саулыкта булмаганда бер нәрсә килми. Дөнья тукталып бетә. Кеше кайчан саулыксыз торганда кеше инде ул бәхетсез кеше. Саулык булганда бөтен әйберләре үзе-үзеңә килә, кулыңа килә. Шул ук эш, шул ук җырлар бәхетле кешегә килә генә. Сиңа Мәскәүдә җиңел иҗат ителәме, әллә Казанда яки шул ук Түбән Новгород өлкәсендәге син әти-әнинең туган авылында? Шундамы? Һәр шәһәрнең үз вакыты. Мин аларны аера алмыйм, чөнки минем йөрәгем ул Казанда, минем күңелем Мәскәүдә, минем канатларым ул Түбән Новгород өлкәсендә. Шуңа күрә аларның һәр үзләренең бер функциялары бар. Шуңа күрә шулай ук бер сорау бар, кемне ныгырак яратасың? Әниеңне, әтиеңне, бабаеңнымы, әбиеңнеме? Шулай әйтә алмыйм. Алар миңа бөтенесе иң якын кешеләр. Апаем да шулай миңа иң якын кеше. Син Мәскәүдә тугансың, син Мәскәүдә тәрбияләнгәнсең. Булгандыр мөмкинлекләрең рус эстрадасы ягына да бераз гына киңлекләр җәяргә. Син сайлагансың татар җырын, син апаең да татар җырын сайлаган. Бу гаилә тәрбиясенә генә бәйлеме? Әллә инде сезне гомумән рус эстрадасы ниндидер зур тамашачылар, аудиторияны яулау җәлеп итмәдеме? Минем сайлавым буенча төрле хәлләр булды. Рус эстрадасында яраткан идем вакытында, тинейджер вакытларында без бит инде бөтенесе шул рус группаларын яратып, дискотекаларга барып, шул инде Мәскәү кызы. Мәскәүгә ул бәйле түгел, ул, наверное, больше ауылга бәйле, чөнки авылда һаман да бездә җомга көненә кичә дискотекалар шул инде җыештырышып, әкренләп, анда биешеп, бөтен беренче мәхәббәтләреңне төзәтеп, шулсы булган иде. Бәлки тамырлар монда бәйле, шуңа күрә кая үсеп китепсең, кая яшәгәнче туры килмәде. Һаман да кайткач бабайыма безнең иң
туган якларыбызга. Аннан шундый минем беренче кумирым туып үскән шулай Хайдар Бигичев. Аның җырларны тыңлаганда һаман да үземә шундый мәхәббәт туды татар җырына. Менә Хайдар Бигичев җырларыннан тудыгыз. Әйе. Шуннардан башланды. Ул җиргә кайткач, аның бер инде сихрилеген сизәсеңме? Әби бабайың нәрсәләр ди. Бу мен авыл бит инде. Шул да сизелә. Минемчә, авыл ул аруга төрле дөнья. Анда якын кешеләрең, бөтен дусларың, бөтен якын торучы кешеләр ул бер гаилә шикелле. Бөтенесе үзеңә булышып тора. Һәрбер кеше үзеңә якын дип күренә. Шәһәрдә шулай түгел бит. Шәһәрдә торасың, кем якын, кем яныңда торганны белмисең дә инде. Кайсы вакытларда. Аллага шөкер, бүгенге көнгә мин рәхмәтле безнең якын дусларыбыз Мәскәүдә дә, анда да татарлар яшиләр. Алар минем тормышымда үз рольларын шулай ук төпләп уйнадылар. Авыл белән алар шулай ук бәйле, шуңа күрә Түбән Новгород өлкәсеннән туып үскәннәр. Мәскәүдә бергәләшеп, гаиләләр белән дуслашып, шулай яшиләр. Әни белән әти янында, Аллага шөкер, дуслары. Менә шул дус булып яшәүдән дә ямьле нәрсә бармы соң ул дөньяда? Динара, әйдә шундый матур нуктада без әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Без әңгәмәбезнең икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Бездә бүген Мәскәү кунагы, яшь башкаручы Динара Рәхимова. Кабаттан хәерле көн, Динара. Сәлам. Без инде Мәскәү белән Казанның сиңа бер төрле якын булуы турында сөйләшеп аралашып киттек. Шулай да Казанга килгәч, чит җир дигән бернинди дә синең хисләрең юк. Шулай син монда тугмагансың бер караганда, ләкин син шундый яратасың Казанны. Йөрәк белән сайлаган миңа инде Казаным, шуңа күрә әйтәләр бит, бар шундый матур гына җыр. Казанның кадерле кичләре дисең. Әйдә шундый мәхәббәтле ике шәһәр арасында кайнаган нуктада берәр яраткан җырыңны да башкарып китә дисәр дигәнбез икән инде. Калмас. Әйдә, рәхим. Серләремне җилләргә сөйлим, бәлки яныңнан алар узарлар дип уйлыйм, елмаюың. Хаман мин хәтерлим, бәхетле юлларны бергә бәйлим. Шундый матур җыр. Шулдан Казанга серләремне җилләргә сөйлим дигән җырың син шулай дип башкарган. Бу җырны җырлаганда нинди хисләр кичерәсең? Үзең язган барысында үзеңнең күңел балаң бит инде. Шул җырны җырлаганда минем күңелемә, минем уйларымда бер генә ситуация, шул җыр язылган ситуацияга минем тормышымның җыры, шулай инде исемле булса, икенче исеме шундый аның. Шул ситуацияга мин һаман да яңрайтып, аны төзәтеп алам. Әйтерсең, теге вакытка аруга шулай ук бөтен дөнья артагырак әйләнеп тора. Шул вакытка кайткач, үземнең хисләремне яңадан шулай ук уздырам. Мин синең бер интервьюң белән таныштым да, син анда әйткәнсең, интернет танышуларга ышанмыйм. Димәк, син егетне дә интернет аша эзләмәячәксең. Мисал өчен, минем кебек читенсенеп уялып торган егетләр бардыр, синең фанатларыңдыр, аларга ничек язарга сиңа ни өчен интернет танышуларга ышанмыйсың? Барбер шулай уялган егетләр үзләре әйбәт. Үз кешең үзеңне ул табыр. Үз вакытында үзеңә килер. Яныңнан узмас. Шуңа күрә, бәлки интернет читләрендә кемдер, аларны мин гаепләмәм, чөнки аларның юлы шундый. Интернет буенча сөйләшергә, аннан очрашырга. Мин шундый кеше түгел. Мин ничек әйтим, советский бала килеп булып чыгам. Синең җырларыңны язганда, син әйткәнсең, шул ук серләремне җилләргә сөйлим җырын язганда, яралы мәхәббәтең булган дип ишеттек. Бу чынлап та шулаймы? Булдымы синең? Яралы мәхәббәт түгел инде, ул беренче мәхәббәт тә түгел, ул олы мәхәббәт, шулай дип әйтим. Олы мәхәббәт, илаһи мәхәббәт име. Рус телендә әйтәләр осознанный дип, шундый. Шуңа күрә мин анарга да рәхмәтле, шуңа күрә ул булмаганда минем җырым бу дөньяга килмәс иде. Син ышанасыңмы үзең ул мәхәббәткә? Шул ук интернет танышуларына чыгып әйтәм инде.
шул ук подъезд төбеннән чыгып, кемнедер күреп, гашыйк булуыңа, Әлбәттә, мисал өчен бер ышанам. караштан, барсы да булачакмалар, шул ук ни фильмнардагы кебек, кинолардагы кебек. Беренче сүзем булып мин Ходайга ышанам. Әлбәттә. Ходай булганда, ул үз кешеңне сиңа булышып табыр, күз алдыңа китерер, танышырсыз, шулай ук гаиләңне корырсың. Мин Алладан, мин Ходайдан сорыйм шуны, кыз бәхетен күрергә телим. Беренче урында әни бәхете булсын. Анан инде саулык әниемә, әтиемә, апама, аның хәләл җифетенә, минем кечкенәгә бәләкәй апайыма, аны бик нык яратам. Амина исемле, шундый да җырым үземдә бар. Анарга да мин рәхмәтле. Ул үзешә миңа шул яхшы яраткан җырымны булдырырга тырышкан үз вакыты белән. Гомумән, син үзеңне нинди әни иттереп күз алдыңа китерәсең? Минем күз алдымда бер-ике яхшы пример бар инде. Минем апам, Эльнара, ул бит үзе яхшы әни. Шулай ук минем әнием иң мөһимле пример шикелле үземә булып тора. Ул безне Эльнара апам белән инде әтием белән шулай үстергән, миңа пример ясап, ничек кирәк, балаң белән сөйләшеп торырга, балаңны кыстартып кирәкми дип инде шул бөтен әйберләремне сөйләй алам Аллага шөкер. Нечкәлекләрен дә име бөтенесен белеп. Шундый бит әниләр була калса ситуациялар кайчан бала үз әнисенә бөтенесен сөйләй алмый. Минем дусларым шулай әйтеп тора, ничек син сөйлисең анарга бөтенесен? Без бит сөйләмибез. Минем әниемнән, ул минем якын дустым шикелле. Мин андан курыкмыйм, үземчә мин анарга хөрмәт итеп бөтен серләремне дә сөйләй алам. Төп сердәшең әниең. Әйе. Әйбәт инде бу. Әйбәт. Икенче урында апам, шулай ук. Ярар, шулай булсын. Инде җырларыңга әйләнеп кайтабыз икән. Сине күргәнең бармы? Башка кешеләрнең синең җырларыңны ничек тыңлаганнарын, моңа бәйле кызыклы хәлләр булдымы? Әйе. Сөйләп кит әле. Бер көнче кызыклы ситуация булыр. Мин шул Казанда килдем Мәскәүдән, зур концертка, исемен инде хәтерләмим. Таксига утырып, яхшы гына инде төнне бит күренми, төсләрен күренми, маскада шулай пандемия вакытлары килгән иде инде шул вакытта. Бер матур гына шундый абый татар телендә сөйләшеп тора, һаман радионы тыңлый. И шул вакытта радиода башланып тора инде минем җырым серләремне җибәргә тели. Эх, шул кызны күрәсе килә дип сөйләп, мин инде сорауны бирдем. Нигә соң сез аның төсен беләсезме соң шул кызны? Беләм инде, ничек белмәскә, ул Динар Рәхимова. Бер шулай инде 15 минут сөйләшеп, аэропорттан шәһәргә килеп, анан инде ну син анарга ашамапсың. Барыбер танымадыңмы? Барыбер танымаган. Сиңа менә мондый чираклардан соң күңеллеме? Барыбер эшләгән эшең юкка түгел икән дигән уйлар киләме? Яраталар бит син дим. Шулсы да бар. Артист тормышы ул җиңел түгел, чөнки без һаман да гастрольләрдә, һаман тамашачы төрле була. Кемдер ярата үзене, кемдер яратмый, бөтенесенә ярап була алмый бит инде. Үз тамашачымны мин әлеге вакытта таптым. Бәлки географиямны яхшырак инде суздырып теләгем, шундый теләгем бар иде. Хәзер әлеге вакытта яшьләр генә тыңлап тора. Шулай ук олы кешеләрне үземнең иҗат юлыма тартасы килә. Шуңа күрә мин бит инде Хайдар Абу Бигичевның җырларында үскән бала. Аның иҗаты миңа ул якты юл белеп шундый ничектер навигатор булып алды шул вакытта. Аның тамашачылары алар бит үзен хөрмәт итеп әлеге дә вакытта исләренә төшерәләр. Вот шундый тамашачыларым мин әлдә күргәнем юк, наверное. Картая вакытларым шулай ук килер бит. Мине шул картая вакытларымда искә төшерәләрме? Шулсы миңа әлдә килеп җитмәгән. Синнән соң нинди җырларың кала тамашачы йөрәгендә алар син ишетмәгән инде. Мин дә шундый бит вакыт җитәр, кайчан булса без дә булмабыз. Һәр кеше ул рус телендә әйтеп торган инде вечный түгел. Мәңгелек түгел инде. Без бу дөньяда кунаклар гына. Шуңа күрә кайчан шул вакыт җитер, минем иң зур хыялым, минем җырларым һаман да кешеләрнең, тамашачыларның йөрәкләрендә яшәп торсын.
Җырларыңа күңел җылыңны саласың, аңладык, ә менә танылган автор башкаручы Гөлфия Шәвәлиева үзенең бер интервьюсында әйтә, заказга язылган җырлар вакытында илһам киләме дип сорыйлар аннан. Юк, ул вакытта илһам килми, акча гына килә дип җавап бирә ул. Син заказга җырлар яза аласыңмы һәм заказга җырлар язганда гомумән илһам килә аламы? Шундай сорау һәр көнне миңа язалар минем подписчикларым Instagram эшләрендә. Бер генә җавап бирәм. Мин заказга җырларны, китапларны, сүзләрне язган кеше түгел. Чөнки ул үзе бер проект, бер реклама инде була, акчалы да проектлар алар. Минем күңелемә ул ятмый. Тамашачыга кирәк, ничек әйтим, шундый комплексный әйбер, ашап та булсын, күңеле якын булсын, тормышына да якын булсын. Заказга биргән, аны бит кирәк йөрәгең буенча төзәтеп ничектер дөньяга китерергә. Шуларны китерергә ничек китерерсең, кешенең тормышын белмичә, үзен белмичә, ул бит үзе бер шундый мөһимле процесс. Мин шундый җавап бирдем. Акчага гына бәйле мин аны эшләмим. Күңелемә якын тема ятса, мин аны эшләмим. Эшлисең. Бер акылда сатып алыйк аны Динара. Бәхетле булыр өчен бәхеткә ия булу гына җитми, аңа лаек була белергә дә кирәк. Виктор Гюго. Син бәхеткә лаекмы? Кем белә инде? Кем белә инде? Һәр кешенең үз язмышы, үз тормышы. Синең теләкләрең ихлас, менә бүген әйттең, әни булу. Ул инде яраткан хатын кыз булу. Шулай да нинди кеше бәхеткә лаек була? Минемчә, һәр кешенең үз бәхете, кемдер бәхетен күрә җырларда, кемдер бәхетен күрә үз эшендә. Кешеләр бит төрле була. Син бәхетлеме? Бүгенге көнгә мин Аллага шөкер бәхетле. Минем юлым алдымда, алга гына барам. Иң мөһимле саулыгым, гаиләм янымда, һәр бәлки бер хыялым гына тормышка ашмады бүгенге көнгә, ул үземнеке гаиләм. Бәхетеңнең бер шите китек диләр ул чакта. Син әлегә шулай шуны түгел бит ул инде. Тулландырып куярга кирәк. Минемчә ул миңа бер шундый мотивационный әйбер. Һәр кешедә үз мотивациясы, үз хыялы булырга тиеш. Шуңа күрә ул булмаганда тормышта кызыклы күренми бит. Кайчан теләгәнең белән яшисең, һәр көнне торасың, шул булсын дип инде уйлап торасың, синең тормыш та кызыклы булачак. Шуңа күрә ул вакытында булгач булыр инде. Аллага шөкер, әлеге вакытта бөтенсе яхшы. Тырышабыз, эшлибез, шулай ук дөньяның ямьлеген күрәбез. Мин хәзер сиңа кыска гына сораулар бирәм. Син шуларга акыллы җаваплар биреп барсың, ярыймы? Беренче сорау шундый булыр. Сиңа бик начар булганда кемгә шалтыратасың? Әнигә. Әниемә. Әниеңә. Әниемә. 100% вариант. Монда башка вариантлар була аламы? Юк. Бар дигән әниеңә. Һаман да әниемә. Нинди гадәттән тыш супер сыйфатка ия буласың килә? Шулсына авырсынам инде җавап бирергә. Аның Бәлки ишарга. Анардан куркам. Куркасың. Мин Ишә башласаң куркмасың, мин булса. Шулай булсын әйе. Бу Яхшы аңладык. Яраткан чәчәгең нинди? Роза. Роза. Һаман да роза. Башкалар конкурент була аламы, башка чәчәкләр? Авыл чәчәкләре. Әйе, авыл чәчәкләр шулай. Аларның лидерский позицияларын розалар да җиңәлме? Синең арттан йөри баштаса егет, бар тиде роза яки ромашкалар җыеп алып киләсе булыннар. Аның иң мөһимле шул инде кешенең ярату белән бергәне. Нинди чәчәкләре булганда ул үзе бер минемчә шатлык, сиңа бергән чәчәкләр. Яраткан әдәби героең. Рус әдәбияты, татар әдәбияты, чит ил әдәбияты бәлки. Муса Җәлил. Муса Җәлил. Әйе. Муса Җәлилнең шундый каһарман булуы ошыймы сиңа? Ул япь-яшь булуына шундый матурлыгы безнең халыкка тиде. Шуңа күрә үзе бер герой булып алды. Мәктәп ялларында без бит Мәскәү шәһәрдә яшәп, мәктәпләрдә укып, безгә аларны белгетмәделәр дип уйлыйм. Шуңа күрә без үзебез авылда ял итеп, аларны укып тордык. Бабайлардан сорадык, кем икәннәрен, нәрсә эшләгәннәрен. Шул вакыттан минем йөрәгемә ул инде шулай
төп герой булып алды. Ялгышмасам, Мәскәүдә әле Муса Җәлил урамы да бар, синең анда булганың Бар, бармы? бар, әйе. Танылган ураммы ул? Ул шундый инде центрда урнашкан урам. Ага. Анда бездә татарның шул инде төп урны. Урыны. Шуңа күрә беләбез, әйе. Яраткан җырчың кем? Айдар Абыгалимов. Хайдар Бигичевтер инде. Ул инде не конкуренция шулай дип әйтим. Һаман да Айдар Абыгалимов ул шул ук балачак вакытларымнан минем йөрәгемә яткан җырлары белән шундый ул тәртипле, әкренләп җырлаучы, Романтик, лирика шул. Шуңа ошый инде сиңа аңлашылды. Кайсы җырчы белән җырлыйсың килә? Дуэт, яки шул Айдар Галимов беләндер, бәлки башка хыял. Балачак вакытыннан шулай ук мин һаман да телевизор читләрендә карап тордым Зәйнәп апа Фәрхетдинованы. Иң яраткан җырчым иде ул. Хәзерге вакытта, әлеге вакытта шулай ук. Син ышанмассың, нишләптер мин Зәйнәп апа дип уйлап куйдым. Мин бит Айдар Галимов. синең уйларыңны укырга инде башладым әкренләп. Шуңа күрә шундый җавап бирдем. Соңгы сорау, бәхет ул һәм күп нокталар. Синең өчен. Ул гаилә, булсын шулай. Гаилә һәм җыр. Без шул беренче өлешебезне дә бәхет темасында тәмамлаган идек һәм инде әңгәмәбезнең ахырында. Рәхмәт, Динара, нинди теләкләрең бар? Беренче сүзем бар иде шундый. Рәхмәт Майдан телеканалына мине чакыруыгыз өчен. Мин сезне хөрмәт итәм. Сезне шулай ук яратам. Һәрбер көнне бәхеттән башлагыз, җыр белән башлагыз. Һәр безне онытмагыз. Бәхетле булып, бердәм булып яшик. Рәхмәт, Динара, ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Розалар ярата, Казан белән Мәскәү арасыннан сайлый алмый, чөнки икесе дә якын, музыкаль уен кораллары алар гаиләсендә гаилә әгъзалары. Менә шундый кызыклы Мәскәү кызы булып чыкты ул. Динара Рәхимова. Рәхмәт аңа бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен, сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.